Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать! Газиз хатын-кыз кардәшләребез, ханымнар, туташлар! Сезнең бирегә җыелып килүегез татар дөньясы өчен олы вакыйга ул. Мондый мөмкинлек тапкан Бөтендөнья татар конгрессына, Ак калфак оешмасының идарәсенә рәхмәт. Әлбәттә, сез халкыбыз арасында очраклы кешеләр түгел. Үз төбәгегездә иҗтимагый эшләр белән танылган милләт хадимәләре. Сез халкыбызны гасырлар дәвамында калыплашкан гореф-гадәтләр кысасында алга әйдәүчеләр. Һәрхәлдә, шуңа ышанасы килә. Арагызда каләм тирәтүчеләрнең күп булуы да Татарстан Язучылар берлеге рәисе буларак күңелемә хуш килә. Милли үзаңны саклап калу, гаилә учагын, димәк ки, милләт яшәешенә дә тереклек уты өстәп тору беренче нәүбәттә, әлбәттә, хатын-кыз өстендә. Бу һәр халыкта шулай. Ләкин без татарда әлеге вазыйфа бүген тагын да актуальрәк. Милли тәрбия ана сөте белән керергә тиеш. Татар рухы кече яшьтән үк җелеккә сеңгән булса, кеше аны беркайчан да югалтмый. Без гаиләдәге тәрбиягә, әхлакый кануннарны нәкъ менә гаиләдә саклауга аеруча игътибар бирергә тиешбез. Чөнки, кызганычка күрә, татар мәгариф системасы соңгы елларда гаять зур югалтуларга дучар булды, күп төбәкләрдә бөтенләй җимерелде, юкка чыкты. Ләкин бала тәпи басуга ук диярлек киң дөньяга чыга, балалар бакчасына, мәктәпкә китә. Ә анда чит мохит көтеп тора. Бүтән төрле тәрбия системасы, башка төрле менталитет. Шуңа күрә дә без бала өчен милли үзаңны саклап калу җәһәтеннән иң мөһиме, гаилә һәм мәктәп дибез. Мәктәп, әлбәттә, балалар бакчасыннан ук башлана. Бу турыда күп сөйләп булыр иде, күп сөйләнелә дә. Әмма Шәрык мәкалендә әйтелгәнчә, хәлвә, хәлвә дип кабатлаудан авызда хәлвә тәме барлыкка килми. Хәзерге вакытта безгә нишләргә? Әлбәттә, үз хакыбызны курыкмый даулый белергә кирәк. Безне Рәсәйнең дәүләт коручы халкы буларак рәсми танымасалар да, без бит беләбез, бабаларыбыз шушы ил өчен күпме кан койган. Россияне дәүләт итеп корган дворяннарның шактый өлеше татар морзаларыннан икәне дә билгеле. Ахыр чиктә без бит һәрберебез салым, ягъни налог түли. Үзебез акча түләп, үзебезнең тамырларны корытырга, чит халык вәкилләренә әверелергә тиешме без? Тукай 100 ел элгәре шул халыкныңмы хокукка хакы юк? Халкыбыз уртак ватанда шактый ук, дип тикмәгә генә язмаган. Дәүләткә генә ышанып торырга ярамый. Хосусый, ягъни частный мәктәпләр ачу өчен башларга, мәчетләр тирәсенә тупланып, аларны да туган телебезне саклау бастионына әйләндерергә кирәк. Югыйсә, бабаларыбыз салган мәчетләр дә бүтән мөселман кардәшләребез, әмма яшәеше, дөньяга карашы, менталитеты башка булган халыклар кулына күчеп бара бит. Ә бит әле кайчан гына татар халкының руханилары аларга остаз, мулдәкә булган дин гыйлеменә өйрәткән. Хәзер шулар каршында җаһил, ягъни надан, ның наданы дигән сүз бу. Динебездән хәбәрсез булып торып, булып басып тору гарьлек бит. Татарга креатив, харизматик шәхесләр кирәк. Аларны бары тик милли үзаңы булган татар аналары гына тудыра һәм тәрбияли ала. Бүген безнең милли идея, милли стратегия нәкъ менә шул. Әлбәттә, хәзерге глобализация шартларында, дөрес, ул элек тә булган, башкача дип кенә аталган, башкача гына аталган. Интернет пәрәвезе бөтен дөньяны урап алган чорда бу бик кыен эш. Колаклык киеп экранга кадалып утырган балаң үзгә дөньяда, вертикаль киңлекләрдә киләп сарганда, аңа тәрбия бирү түгел, йомыш кушуы да кыен, ул сине ишетми. Әти-әнинең кыек карашыннан да куырылып, йорт эшенә керешкән чаклар турында истәлекләр шул заманның язучылары әсәрләрендә генә калды. Бәлки, андый балалар хәзер дә сирәк-мирәк бардыр. Бар икән, аларның әти-әниләренә һәйкәл куярга, һич югы Путин исемендәге орден бирергә кирәк. Унберенче майда булган фаҗиганең сәбәпләрен эзләп күп сөйләделәр, күп яздылар. Ә аның бит төп сәбәбе, уйлап карасаң, бик гади. Хәзерге татар гаиләләрендә, хәер, аларны татар гаиләсе дип авыз тутырып әйтеп тә булмый, гасырлар дәвамында сыналган тәрбия чаралары, үзара ихлас аралашу, Кешелеклелек сыйфатлары юкка чыккан. Социаль челтәрләрдә әлеге фаҗигане дини экстремизм яки ислам радикализмы белән дә бәйләп, бәйләргә тырышучылар булды. Юк! Әлеге адәм актыгына мөселманлык аз гына сеңгән булса да, ул үзен Бог дип санамас иде. Үзеңне Аллаһ белән тәңгәлләштерү ислам динендә коточкыч ширек, гөнаһ булып санала. Андый кеше мәңгелек тәмугка дучар. Очраклы туры килүме, закончалыклы бәхетсезлекме, үтерүче татар сыйныфына кереп ата башлый. Үтерелүчеләрнең барысы да безнең халык балалары. Ә үтерүченең исә, минем карашымча, милләте дә, дине дә юк. Татар яисә мөселман атамасы аңа хәрам. Әлеге мәктәп мин яшәгән йортка күрше генә. Заманында анда кызым да укыды. Үзем дә әлеге мәктәптә укучылар белән очрашуларда булганым бар. Фаҗигадан соң берничә көн үткәч, таныш бер хатынны очраттым. Татар телен укытырга дип сөйләнеп йөргәнче, ишек катына көчле охрана куярга кирәк иде, дип торды. Әлбәттә, үзе кайчандыр авылдан килгән татар хатыны. Кызганыч, безнең хатын-кызлар арасында мондый мәнсез наданнар күп. Дөресен әйткәндә, милләтебезнең болай, болай күтәрәмгә калуында хатын-кызларыбызның роле шундый зур. Карагыз урыс хатын-кызларына. Аларның күбесе үз теле, үз дине өчен җанын бирергә әзер. Хәтта мин татар телен укытмагыз дип шаулаган татар ата-аналарына каршы чыгып, нишлисез сез, татарлар? Үз телегезгә, үз телегезне нигә шулай кадерсез, кадерсезлисез дип чыгыш ясаган урыс хатын-кызын, баласын татар теленә өйрәтергә теләгән чын Татарстан патриотын да беләм. Сирәк булса да, андыйлар да бар. Хәрби охрана куеп кына андый афәтләрдән котылып булмый шул. Сәбәпне баш миеннән, йөрәктән эзләргә кирәк. Кеше тормышындагы бәхетнең дә, бәхетсезлекнең дә тамырлары гаиләдә. Ояда нәрсә күрсә, тычкан да шуны күрсәтер, ди татар мәкале. Хатын-кызларыбызны чын милләт аналары итеп күрәсе килә. Тарихыбызда булган бит алар. Шундый хатын-кызларыбызның берсе Мөхлисә Буби турында мин ун ел элек Үлеп яратты дигән пьеса язган идем. Мөхлисә хәзер, Аллага шөкер, милләт каһарманы, башкаларга өлге булып, күңелләргә күчте. Исемлекне тагын да дәвам итеп була, Фәридә Фатыймалар, Аитовалар, Гыйффәт туташлар. Шөкер, хәзер дә бар алар. Югыйсә, без менә хәзер сезнең белән очраша да алмас идек. Бугиның кызлар мәдрәсәсендә укучы, Нижгар ягыннан булган бер кызының ата-анасына язган хатларын берничә ел элек безнең Мирас журналында журналы бастырган иде. Газиз әткәй-әнкәем, дип яза 12 яшьлек кыз, шушы мәдрәсәгә китергәнегезгә мин шулкадәр шат, мәмнүн. Тырышып укыйм, киләчәктә милләтебезгә хезмәт итәргә язсын, бу эштә мин көчемне кызганмам, Алла теләсә. Ахырдан тыйнак кына өстәп куйган, Монда бик суытты, мөмкин булса тунымны җибәрсәгез иде, ди. Дөресен әйтим, бу хатны укыганда күземә яшь тыгылды. Сабый чактан ук милләтенә хезмәт итәргә атлыгып торган балаларыбыз күпме хәзер? Кызганыч, күп түгел шул. Юкса, милли кадрларга кытлык, чын милләтпәрвәр кешеләргә кытлык бүген аерата кискен сизелмәс иде. Ә киләчәктә нәрсә булыр? Һәркемгә билгеле, дөньяда гомер-гомергә мәдәниятләр арасында көрәш барган һәм ул бара да. Зәгыйфьләр җиңелә. Тарих сәхнәсендә калыр өчен без интеллектуаль яктан да, рухи яктан да көчле булырга тиеш. Татарга үз-үзеннән башка ярдәм итүче булмаячак. Рәхмәт.